Сәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, кадерле дуслар. Дөньяда иң бай кеше буласыгыз киләме? Эй, хәзрәт, әлбәттә килә дип әйтүчеләр күбәя бүгенге көндә. Һәм Пәйгамбәрбез алейхиссалату вассалам янына көннәрдән бер көнне бер чүл гарәбе килә. Я Расулуллаһ, эй Аллаһы Тәгалә илчесе, син хикмәт иясе, син акыллы бер зат, синен Аллаһы Тәгалә тарафыннан бик зур хикмәтләргә ия булуына хәбәрдар мин. Мин дөньяда иң байларнын бае булырга телимен. Берәр киңәшеңне бир шушы дәрәҗәгә ирешер өчен. Пәйгамбәребез алейһиссалату вассалам анарга шушы сәер сорауга җавап кайтара. Пәйгамбәребез әйтә: "Кун мукниган фатакуна агнан-нас." Дөньяда Аллаһ Тәгалә тарафыннан сиңа бирелгән нигъмәтләр өчен канәгать бул. Канәгать бул. Дөньяда иң байларның бае булырсың. Пәйгамбәребез үзенен хикмәтле җавабы белән нәрсә аңлата безгә? Әйе, байлыкларның нихәтле күп булуына карамастан, әгәр дә кешенең күңелендә канәгатьсезлек булса, бар йорты, әмма дә ләкин зуррак кирәк, бар фатиры, Күбрәк кирәк, машинасы бар, биегрәк кирәк, дип, һаман булмаган әйбергә кызыгып, булганнын рәхәтен күрә алмас, дип килә. Чыннан да шулай, кайвакыт кеше бәхеткә ия, бар анын, шатланып яшә, чөнки ул булган малыңа, булган нигъмәтеңә күбесе хыялланып яши, аларда юк ул. Әмма дә ләкин без анын кадерен, анын рәхәтен белмичә, татымыйча, без һаман каядыр күктә булган йолдызларга карап, эх, менә монсы миңа булыр иде, эх, менә монсы булса, эй, шәп булыр иде, дип әйтеп торабыз. Һәм хәзерге мизгелне югалтабыз. Шушы малларның бәрәкәтен, шатлык-сөенечен югалтабыз. Һәм булган малларының рәхәтен күрергә теләсәк, шатланып, сөенеп, рәхәтләнеп яшәргә теләсәк, ул вакытта пәйгамбәребез әйтә, Булган малларыбызга канәгать булыгыз. Әйе, ашкыныгыз, тырышыгыз, бәлки, күбәйтергә, әйе, зурайтырга, ансы гөнаһ түгел, әмма дә ләкин күңелегез белән шунарга бирелмәгез. Аллаһы Тәгалә сезгә булган нигъмәтнен рәхәтен дә таттырыр. Булган ризыкнын да ләззәтен татырсын. Кайвакыт кеше теләгән әйбергә ирешә, бер-ике көн шатлана, сөенә, анарысын тагын кайгыга керә. Борчу-хәсрәткә эләгә, чөнки тагын да матуррак, тагын да биегрәк, тагын да зуррак йортлар төзелә, машиналар чыгарыла һәм кеше гомер буе кайвакыт бәхеттә яшәп дә хәсрәттә яшәргә мөмкин. Аллаһы Тәгалә булган нигъмәтләрнең рәхәтен күреп, шатланып, сөенеп, дөньяда иң байларның бае булырга, канәгать булырга насыйп әйләсен. Әссәламү алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ.